Вот рәхәт, урамда кар җава. Хатын, син көздән бирле кар күрмәгән кеше кебек. Кемгә рәхәт, кемгә эш? Син нәрсә карны себереп җөрисең? Тузан кунмасын өчен. Соң аны керергә кирәк бит. Сыбырыйм әле. Быел болай да кар сыбырды, сыбыры. Алла, аркага керде ахыры. Итекне кагып өлгереп булмый. Ия дә китә, ия дә китә. Әйдә бүген кинотеатрга берәр ужастик карарга барабыз. Хатын, ужастик карыйсың килсә, кинотеатрга түгел, ә кибеткә барырга кирәк. Вот анда ужастик керүгә үк калтырата башлый, бәяләрне күргәч. Әнә бер көнне Кишергә дип кергән идем, карыйм 20 сум тора. Бер круг биреп өлгермәдем, уже 70 сум булган. Шуннан? Шуннан шул кишереңне тотып, штансыз чыгып китәсең. Вот сиңа кино. Путин әйтмешли, безнең илдә стабильность. Стабильно бәяләр арта. Вот так. Киттем мин эшкә. Себеркене кемгә калдырасың? Сиңа бер круг эчеп килерсең.